Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, добрый вечер, дорогие друзья. Очень рад вас приветствовать в этом теплом, уютном зале. Барыгызны да күрергә бик шатмын шушы матур кичәдә, шушы юбилей кичәмдә. Һәм инде әйдәгез әле менә барыгыз да җыелып беттегез, шуның өчен үзегез үзегезгә алкыш алыгыз әле. Рәхмәт килүегезгә. Мы для вас сегодня подготовили очень интересную программу, поэтому не жалейте аплодисменты, друзья, ведь аплодисменты – это лучшая награда для артистов. Спасибо. Ну а сейчас давайте бурными аплодисментами встретим виновника сегодняшнего торжества, вашего друга, баяниста, которому исполнилось уже 35, или всего лишь 35. Это ваш покорный слуга Динар Набрудинов. Не терпите, пожалуйста, выступление. Поехали! Дәвам итәбез. Мы сейчас находимся с вами в прекрасном обновленном культурном центре «Сайдаш». Очень красивый зал, вы, наверное, сами убедились. Это после ремонта шикарное здание. Один из лучших залов города Казани. Если вы со мной согласны, поаплодируйте, пожалуйста. Я уже работаю более 17 лет в этом культурном центре. И надо сказать очень огромное спасибо нашим руководителям республики, которые по волевому решению президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова были отреставрированы все дворцы культуры города Казани. Но наш дворец получился самым красивым. Благодаря тому, что у нас в нашем Советском районе и в управлении культуры очень ответственные и хорошие люди. Наши начальники, огромное спасибо главе администрации Советского района Роману Рамизовичу Шахудинову, также главе управления культуры города Казани Абзалову Азату Искандаровичу. Огромное спасибо выражаю. Ну и, конечно, нашему директору Артуру Габуловичу Мингазову, который все время держал руку на пульсе и от начала до конца довели это строительство. И мы сейчас с вами находимся в этом прекрасном здании. Бик зур рәхмәт сезгә. Сейчас в этом зале находится глава управления культуры Советского района города Казани. Очень приятная, прекрасная девушка Маргарита Алексеевна. И под ваши бурные аплодисменты я хочу ее пригласить сюда, на эту сцену. Маргарита Алексеевна, просим вас. Можно поаплодировать, когда красивые девушки выходят, да? Еще громче, рәхмәт. Добрый вечер, Динар. Добрый вечер, уважаемые гости. Очень приятно сегодня присутствовать в этом зале. Динар, ты замечательный человек, ты замечательный артист большой буквы. Ты изумительный просто человек, я хочу сказать. Мы называем тебя между собой виртуоз игры на баяне. Это человек, без которого не обходится ни одно районное мероприятие. Это человек, который знает и любит районы. И сегодня этот зал, несмотря на эту сложную обстановку в России, но зал полон. Все аплодисменты сегодня для тебя. Все овации для тебя. Я хочу сегодня почетной грамотой главы администрации наградить Бадрудинова Динара Айдаровича за плодотворный труд и личный вклад в развитие сферы культуры. Пусть каждый твой день приносит тебе новое вдохновение, верь в себя, верь в свои мечты, большого тебе личного счастья, успехов и всего самого-самого наилучшего. Продолжай нас радовать своим творчеством. Огромное спасибо, Маргарита Алексеевна, за такие подарки, за такие поздравления. Ну и, конечно, не могу сказать о нашем директоре, я его уважаю не только как руководителя, но и также как артиста и очень классного композитора. Мы с ним очень много лет уже знакомы, я очень просто обожаю его творчество. И выступал с ним на концертах неоднократно, да? Безнең Артур Габдуллович Мингазов, безнең белән янәшәдә бүген. Һәм инде чакырасым килә Артур Габдуллович һәм Алексей Николаевна, безнең замдиректоры. Я думаю, они тоже что-то хотят сказать. Рәхмәт. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Дөрестән дә бик шатбыз сезне шушы матур кичәдә, Динарның юбилей кичәсендә күрүебезгә. Динар, без синең белән дөрестән дә инде күп еллар таныш. Без синең белән гастрольләрдә бик каты күп йөрдек. Кайда гына булмадык, кайда гына йөрмәдек. Кайда ошаттылар, кайда ошатмадылар. Ну, артист тормышы шулай инде ул. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер. Алга таба да безне сөендереп, матур итеп шундый кичәләр, концертлар уздырырга язсын. Син инде уникаль музыкант, аны бөтен кеше белә. Музыкантлар арасында да. Син дөрестән дә виртуоз, син дөрестән дә шикарный аранжировкалар эшлисең. Шуңа күрә алга таба да сиңа үсергә язсын. Инде тамашачы синең белән, дуслар синең яныңда булсыннар. Ә инде безгә бергәләп озак еллар рәхәтләнеп, рәхәтен күреп эшләргә язсын шушы матур бинада. Альфия Николаевна. Руководство культурного центра «Сайдаш» выражает благодарность Динару Айдаровичу Бадрутдинову За многолетний творческий вклад в деятельность культурного центра, развитие и сохранение национального музыкального искусства, за добросовестный труд, инициативу и исполнительское мастерство. Директор культурного центра «Сайдаш», заслуженный артист Республики Татарстан Артур Мингазов. Дорогой наш зритель, сегодня в жизни нашего культурного центра «Сайдаш» большой праздник. В нашей творческой семье сегодня праздник у нашего Динара Бадрутдинова. Это наша звездочка, это гордость нашего Сайдаша, но теперь это уже гордость и нашей республики. Ведь совсем недавно сам Париж рукоплескал нашему Динару. И вот за эти 17 лет этот мальчик вырос вот буквально у меня на глазах, вы понимаете? И вот на днях ему исполнилось 35 лет, и он не только стал нашей творческой звездочкой, только профессионалом, виртуозом игры на баяне. Еще он состоялся как папа. Двух замечательных ребят уже растут у него за эти 17 лет, пока он работает. Это Анварчик и Зарина. Они тоже сегодня находятся в этом зале. Конечно же, его супруга, прекрасная девушка, здесь с нами вместе. Но я хочу сказать слова благодарности тому, кто вырастил нашу звездочку, кто все вложил в этого ребенка. Это мама Рушания Хану. Вы где? Поднимитесь. Она сегодня в зале. Рушания Хану, я хочу, чтобы вы пришли на эту сцену, пожалуйста. Вот эта скромная женщина. Вот она подарила нам этого Динара. Спасибо вам за вашего сына. Спасибо вам за этот творческий человек. Примите от нас эти цветы. Динарчик, добрый путь и больших творческих успехов. Мы тебя любим. Я вас тоже очень сильно люблю, Призу, рад за такие прекрасные поздравления. Һәм инде без чыгышыбызны дәвам итәбез. Мин дә әйткәнем, без Артур Габдуллович белән күп гастрольләрдә йөрдек һәм бик матур җырлар иҗат итте Артур Габдуллович. Һәм Җырлыйбыз инде, димә. Берне җырлыйк инде. Күптән җырлаган юк иде. Әйдә, киттек. Әйдәгез, бергә дуслар! Туган як каеннары. Каеннарым киткән саен, миңа кул изәп кала. Авылымның тирә-ягы каеннар бизәп ала. Каеннар киткән саен, моңаеп карап кала. Кайгыларны, хәсрәтләрне каеннар урлап ала. Шуңа дигән, шуңа дигән каеннарым, яралары кара. Каеннарым, каеннарым елап кала. Каеннарым, каеннарым елап кала. Каеннарым елый, кайгылар елап кала. Каеннарым, каеннарым күңелгә. Туган як каеннары. Каеннарым минем яклар, моңаеп карап кала. Моңаеп карап калса, каеннар артта кала. Шуңа дигән, шуңа дигән каеннарым, Дуслар, барыгызга да исәнлек саулык, озын гомер, матур итеп яшәргә язсын. Матур сүзләр әйтеп яшәргә язсын, бер-беребезне саклап. Инде әйдәгез әле бергәләп. Динар кара, кул чабуларга. Шуңа микән, шуңа микән, кайнары, яралар кара. Кайнары, кайнары, елап кала. Кайнары, кайнары, елап кала. Кайнары, кайгылар елап кала. Тыңлаңыздар. Уңышлар сиңа. Үсеп, алга таба. Безнең Татарстаныбыз калабызны. Бергә дуслар! Китте. Шуңа микән, шуңа микән, каеннары, яралар кара. Каеннары, каеннары, елап кала. Каеннарым, каеннарым, елап кала. Каеннарым елый, кайгылар елап кала. Татарстанның атказанган артисты Артур Мингазов һәм Сәйдәш бию театры. Динар Бәдретдинов. Үзара дуслар, без дәвам итәбез. Һәм инде менә Сәйдәш турында бик күп сүзләр әйтеп киттек. Шушы Сәйдәш мәдәният үзәгендә мин бик озак еллар эшлим инде, анысын да әйттем. Менә шушы бинада яңа вазифаны башкарырга туры килде миңа. Миңа бик ошый бу вазифа. Инде 2 ел дәвамында мин җитәклим баянчылар ансамбле оештырдым үзем шушы бинада. Һәм инде шушы ансамбльгә исем дә уйлап таптык. Бик матур исем. Сайдар дип атадык. Менә Сәйдәш мәдәният үзәгендә Сайдар ансамбле. Ни өчен Сайдар? Чөнки минем бабам бик атаклы гармунчы, уйнагыз гармуннарда да җиңеп кайткан иде ул үз вакытында. Аның исеме Сайдар шундый менә, редкий исем инде ул. Һәм ул инде кызганычка каршы мәрхүм, һәм менә без аның эшен шушы ансамбль белән дәвам итәбез дип өметләнәбез. Хәзер инде не могу не показать вам свое детище, друзья. Хочется пригласить на эту сцену самых лучших баянистов города Казани. Ансамбль баянистов Сайдар. Рәхим итегез, егетләр. Без инде хәзер алар белән сезнең өчен бик матур көйләр уйныйбыз. Вальслар, инде ул татар вальслары. Һәм инде сез ул көйләрнең барысын да беләсез. Кушылып җырласагыз да була. Җырласагыз бик әйбәт булыр иде. Ансамбль любительский, так что аплодируйте громче, хорошо? Сайдар ансамбле. Попурри вальсы. Миңа белән кушып кабат шул каталаштырганнар, егетләр, рәхмәт. Болар гына җибәрмибез инде аларны, шулай бит. Бик каты алкышлагач, тагын бер ятабыз. Сез ризамы? Маэстро, поставьте нам, пожалуйста, следующую композицию. Татар халык көйләренә тезмә. Сайдар баянчылар ансамбле. Киттек. Сәйдар баянчылар ансамбле һәм аларның җитәкчеләре бит. Безнең ансамбль әле ике тапкырдан да күбрәк, барысын да чыгарып булмады сәхнәгә, бик күп шуңа күрә. Менә баянчылар бик күп, Аллага шөкер. Хәзер инде шушы сәхнәгә чакырасым килә, безнең солистка бар бит әле, безнең ансамбльдә. Наҗия апа, инде сразу. Наҗия Мусина дигән артистны сез бәлки хәтерләмисездер, әмма ләкин Зифа Басырова вакытларында да җырлап җөргән, инде танылган җырчыбыз бар бит безнең. Әле дә җырлый ул, рәхим ит, Наҗия апа. Һәм инде аның тавышы кабатланмас тавыш, аны берничек тә күрсәтмичә булмыйдыр. Яшен әйтеп тормыйм, чөнки апалардан яшь сорарга ярамый. Бер әбидән бер тапкыр яшен сораган идем, миңа әле 18, калганы стаж диде. Шуңа күрә яшен сорап тормыйбыз Наҗия апаны. Һәм җырлатабыз гына. Рәхим ит, Наҗия апа. Наҗия Мусина һәм Сәлам Раишева ансамбле. Татар халык җыры Уфа Чиләбе яңгырады сезнең өчен. Бик зур рәхмәт, егетләр, бик зур рәхмәт, Наҗия апа. Менә сезгә тагын бер тапкыр алкышлар бассыннар әле. Бик зур рәхмәт. Шундый матур итеп сөендереп торырга насыйп булсын. Киләчәктә дә безне озак-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Егетләр, сезгә дә бик зур рәхмәт, шундый матур чыгыш ясаган өчен. Һәм инде хәзер ял итсәгез дә була, рәхәтләнеп ял итегез. Теге бүлмәдә чәйләр бар, чәйләр эчегез. Ашап утырыгыз һәм концертны рәхәтләнеп карагыз хәзер. Рәхмәт сезгә. Хәзер инде шушы сәхнәгә чакырасым килә. Ул ул егет якты йолдыз дип әйтергә була. Безнең горурлыгыбыз, Татарстаныбызның горур егете. Без аның белән бергә укыган идек консерваториядә. Менә инде хәзер йолдыз булгач та, аның кешегә мөнәсәбәтләре шундый ук, бер дә үзгәрмәде ул, шунысын бик хөрмәт итәм. Һәм инде ул безнең бөек җырчыларыбызның наследнигы дип әйтик инде, Илһам Шакировның, Хәйдәр Бигичевның наследнигы һәм кайнар алкышлар белән каршы алабыз Татарстанның атказанган артисты Филүс Каһиров! Алкышлар күбрәк кирәк икән, болай гына чыкмый инде. Мәхәббәтнең янар чаткылары. Яшәү ямен тойсын җаныгыз. Йөрәкләргә сөю юлы ачар, Бәхет ачкычларын табыгыз. Саф хисле мәхәббәт ул бик татлы була, Гомер буе аны саклагыз. Сикәлтәле тормыш юлларыннан, Тик парлашып бергә атлагыз. Елмаешып матур сүзләр әйтсәң, Сөенечтән күңел түгелә. Җимеш бакчалары көтсә иде, Гомерләрнең алтын көзендә. Саф хисле мәхәббәт ул бик татлы була, Гомер буе аны саклагыз. Сикәлтәле тормыш юлларыннан, Тик парлашып бергә атлагыз. Тик парлашып бергә атлагыз. Тик парлашып бергә атлагыз. Тик парлашып бергә атлагыз. Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, дустым Динар. Кая качкандыр инде. Менә ихлас күңелдән сине шушы юбилеең белән тәбрик итәм. Бер елдан нәкъ шундый ук юбилей мине дә көтә, Алла бирсә. Менә студент елларыннан бергәләп Динар белән бергә укыдык һәм инде төрле концертларда, төрле спектакльләрдә бергә катнашып, менә шулай бүгенге көнгә хәтле без инде аралашып яшибез, бүгенгә хәтле без дусбыз. Бу инде, әлбәттә, шатландыра, күңелгә рәхәт булып тора. Һәм Динар мине шушы концертка чакырганда, ул әйтмәде юбилеем дип, юбилей концерты дип әйтмәде. Мин инде елдагыча Динарның концерты дип килдем. Әгәр дә инде юбилей концерты дигән булса, бәлки берәр бүләк тә тотып килгән булыр идем мин. Ну, безнең Ну, безнең җырчыларның шундый ситуациядән чыга торган бер фишкабыз бар. Бүләккә җырың булсын дигән булабыз инде без. Әй, шундый авыр хәлдәрәк калса. Но, алай дисәң дә, әле юбилейлар киләчәктә Алла бирса булып торыр. Һәм инде менә бер 5 елдан соң тагын берәр юбилей концерт оештырырсың. Һәм инде шунда бүләк алып килермен, әгәр дә инде чакыра калсаң, Алла бирса. Әйбәт. Но хәзер инде менә Башкортстанда туган җыр, ул инде Башкортстанда туса да аны татарлар иҗат иткән, Әнгам Атнабаев сүзләренә Вәсил Хабисламов иҗат иткән җыр. Бу җыр бик озын гомерле, әле аның гомере озын булачак. Менә шушы җыр сыман синең дә гомерең озын булсын. Әйме, бармакларың кебек менә теге тиз-тиз генә йөгертәсең бит, шуның кебек гел актив бул. Уңышлар сиңа, иҗади уңышлар һәм сәламәтлек. Җиз кыңгырау моңнары. Әйе, менә уйнап та җибәрерсең әле. Бу җырны бергәләп җырлыйбызмы? Моны белмәгән тамашачылар юктыр ул. Белмәгән татар, башкорт кешесе юктыр. Җиз кыңгырау моңнары. Киттек бергәләп. Яшьлегемне алып кына. Җиз кыңгырауланып кына, атларда чабып кына. Килер идем яшьлегемне тик сезне алып кына. Атларда чабып кына. Рәхмәт! Татарстаныбызның бөек җырчысы, Татарстанның атказанган артисты Филүс Каһиров. Динар Бәдретдинов. Бик зур рәхмәт, Филүс. Зәбил Мусасина, рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт, дуслар, шулай якты каршы алганыгыз өчен. Минем иҗади дусларымны һәм инде шушы сәхнәгә чакырасым килә. Хәзер үземнең баянчылар ансамблендәге егетләрнең кайберсен аерып күрсәтәсе килә иде. Алар инде любительләр, әлбәттә, но мин аларны любитель дип әйтергә телем әйләнми, чөнки алар профессионалдан да әйбәтрәк уйныйлар. Менә шуларның берсен хәзер сәхнәгә чакырасым килә. Раил Вафин, рәхим ит сәхнәгә. Раил безнең простой гына егет, музыка буенча эшләми, ләкин шундый музыканы ярата һәм менә сез үзегез бәяне бирерсез, ничек матур шәп уйнаганын. Маэстро, музыку, рәхим итегез. Авыл көйләренә тезмә. Андрей Вафин, Сайдар баянчылар ансамбле солисты. Рәхмәт, Алик. Һәм тагын бер солистны чакырам шушы сәхнәгә. Хочется пригласить еще одного солиста на эту сцену. Про него очень много можно говорить. Очень талантливый человек, очень разносторонний человек. Про его гармошку тоже очень интересные легенды ходят. Мне сказали то, что он эту гармошку лет 6 назад кто-то хотел из его друзей просто выбросить в мусорку, но он увидел то, что эта гармошка пропадает, отреставрировал и себе забрал эту гармошку. И именно на этой гармонии он сейчас покажет свое мастерство для вас, друзья. На эту сцену приглашаем Геннадий Петрович Горский, солист ансамбля «Сайдар». И мы сейчас с ним попробуем дуэтом что-нибудь для вас исполнить. Русские народные мотивы специально для вас. Thank Высоцкий. Спасибо. Спасибо. Скоро поедем на «Играй гармонь». Будем за него болеть, Алла. Вам удачи. Ну, давайте немножко классическую музыку для вас поиграю, и после этого сделаем небольшой перерыв. Но для начала сыграем французскую музыку, переходящую в классику. Рахмет, Паша, включай, поехали. Из какого фильма музыка? Знаете фильм? Фильм «Игрушка», правильно, бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле Казан халкы. Миңа да берне кул чабыгыз әле. Авылдан килдем. Без Лаеш районыннан килдек. Гомер чыкмаган иптәшемне өстерәп алып килдем. Такси белән килдем. Менә шушы бала, менә шушы Динар өчен килдек. Әле бит әле Лаеш районында урып-җыю эшләре бара. Кәбестәләр убирать итәбез, зерналарны бетердек инде. Шулай булса да, җиденче яртыда чаба-чаба кайттык. Сходу иптәшем бер тавыкны суйды. Чәчәкне ашап булмый мәтәм. Тавык алып килдем үзенә. Үзебезнең домашний тавык, кул чабыгыз, сагындыклар. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле Динар, хөрмәтле Динар әфәнде дип әйтим әле. Сезне тудырган кадерле әнигә бик зур рәхмәт, әтигә дә, әнигә дә. Сезне шушындый бүгенге бәйрәмегез белән чын күңелдән котлыйсы килә. Сез искиткеч позитив кеше. Без чакырганда, без авыл диваналары дип әйтим инде, авыллар чакырганда ул йөгереп килеп җитә. Шуның өчен мин сезнең каршыда баш иям. Безне кешегә санап, сезнең бит, сез иҗат кешесе, сезнең эшегез күп. Тыңлап килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Сезнең иптәшегезгә бик зур рәхмәт. Бер-берегезне түзеп, бер-берегезгә сабыр итеп, шундый чибәр егетне төне буена чыгарып җибәр әле, малай, сумаса иде шунысы төште. Ну, аның иптәше дә бик акыллы, бик әйбәт дип әйтәләр. Тәнәфескә чыгасыгыз киләдер. Бик зур рәхмәт, җаным. Бер тавыкны күрсәтәм хәзер, тукта әле, тукта, күрсәтәм башта. Башта кочакла мине, тукта. Руш... Бик шәп бүләкләр, бик зур рәхмәт, Рушания апа. Бик матур исем менә Рушания апа, минем әниемнең исеме дә Рушания бит, шуңа күрә. Бик зур рәхмәт сезгә, Рушания апа, бүләкләрегез өчен. Исән, имин яшәгез, бик зур. Зурлап килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Инде Рәхмәт Бисенә бик зур рәхмәт. Балтачтан да бик килеп җиткәннәр шушы концерт дип. Һәм инде перерывка кадәр бер бик матур килү нисе килә сезнең өчен. Бик авыр ки, ләкин бик матур ки. Антонио Ливади, Времена года, Зима. Можно ставить? Только что перед вами выступал ансамбль руководителей кружков культурного центра «Сайдаш». Это мои коллеги, друзья, давайте им поаплодируем. Светлана Леонтьева, Эльза Машганова, Банникова Дарья и Абаева Эльза. Это наши руководители. Огромное вам спасибо, что поддержали. От всей души мы поздравляем Динара с его юбилеем творческим и с его юбилеем жизненным. Будь счастлив, радуй нас, мы тебя любим. Поздравляем. В конце первого отделения прозвучала музыка Антонио Вивальди «Времена года. Зима». Очень сложная композиция, но сейчас прозвучит еще сложнее, дорогие друзья. Я ее никогда не играл до этого, первое исполнение. Вообще ее никто не играет в нашей республике, потому что это очень сложное произведение, но очень красивое. Тоже Вивальди, тоже «Времена года», но уже лето. «Шторм». Играет обычно ее оркестр, скрипки. Тут попробуем на баяне. Что из этого получится? Thank you. килә бүген котларга. Хәзер тагын бер дустымны чакырасым килә шушы сәхнәгә. Мин аны бик каты хөрмәт итәм, ул минем гаилә дустым да һәм ул бик талантлы егет. Ул үзенчә талантлы, сез аны минем концертларым буенча күреп беләсез инде. Һәм аның талантын бер кеше дә булдыра алмый дип уйлыйм менә безнең шәһәребездә, Казанда. Чөнки ул пародия жанрында эшләүче егет. Һәм менә шушы бүгенге юмор темасын дәвам итеп җибәрә минем дустым Айнур Сөләйманов. Рәхим ит. Хәерле кич, хөрмәтле кадерле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, сәлам, Динар. Бүгенге синең кичәң, бүгенге синең концертың безнең өчен, барыбызның өчен дә бик зур бәйрәм. Шулай бит? Барыбыз өчен дә көтеп алынган бәйрәм. Һәм, Динар, ничек карыйсың, әгәр дә шушы синең матур кичәңдә мәртәбәле кунаклар килеп сине котлап китсә, ничек карыйсың, Динар? Бик, әлбәттә, бик яхшы карыйм. Кил монда әйдә, Динар. Бик яхшы карыйм, әлбәттә. Кемнәр килеп китер икән бүген? Әйдә әле, бүгенге концертыңа чакырып калабыз. Иң мәртәбәле кунакларның берсе, Россия Президенты Владимир Владимирович Путин! Кайда алкышлар, дуслар? Безнең Президентыбыз Владимир Владимирович Путин. Добрый вечер, уважаемые граждане России, дорогие татарстанцы. Добрый вечер, Динар. Добрый вечер, Владимир Владимирович. Очень рад вас видеть. Знаю, какое сегодня большое событие, какой праздник. И знаю, конечно же, не смог не приехать и лично не поздравить. Тем более 5 лет прошло с того юбилея, и я смотрю, вы не изменился. Все такой же, молодой, молодец. Вы, кстати, тоже нисколько не изменились. Владимир Владимирович недавно день рождения был, кстати, тоже давайте поаплодируем. Поздравляю, аплодисменты, спасибо. Спасибо. Не стоило. Ты знаешь, что я очень твой ярый поклонник. Люблю твои композиции. Вот стоял, слушал и услышал новые композиции. Динар, будь добр, скинь, пожалуйста, мне новые композиции, я их буду слушать, когда буду ехать на работу, с работы на работу. Обязательно, на флешку закину все. Как угодно, без разницы. И с днем рождения, Динар, мы действительно очень с нетерпением ждали этого события. И хочется сказать, туган көнең белән, бәйрәм белән сине. Бик зур рәхмәт, огромное вам спасибо. Сезнең туган көнегездә мин килермен, алла. Конечно, чакырсам, килерсең. Я думаю, что ты нам соберешь обязательно еще такие же громкие аплодисменты, как сегодня. Поэтому мы ждем. Спасибо огромное. Что хочу сказать? Новых высот тебе, новых побед. И, как говорят татары, алга. Чтобы всегда был таким же позитивным, хорошим и, конечно же, любимым баянистом, я не боюсь этого слова, нашей страны. Аминь, шулай булсын. Есть подарок. Подарок лично, я думаю, что вручит президент Республики Татарстан, многоуважаемый Рустам Нургалиевич Минниханов. Конечно же, под ваши бурные аплодисменты. Рустам Минниханов. Спасибо за поздравление, бик зур рәхмәт. Дорогие друзья, Паша, сделай, пожалуйста, микрофон поярче нашему президенту, хөрмәтле президентыбыз чыга. Рөстәм Нургали улы Миңнеханов, әйдәгез, алкышлар белән каршы алыйк безнең президентыбызны. И микрофон белән. Паша, как, нормально слышно? Хәерле кич, хөрмәтле, кадерле тамашачылар, Динар Бәдретдинов иҗатын яратучы, хөрмәтле тамашачы, барыгызга да хәерле кич. Сәлам, Динар. Хәерле кич. Аллага шөкер, менә сине котларга дип янәдән килдек. Нәрсә әйтәсе килә? Менә таныш йөзләр инде күреп торабыз. Рушания апа, Рушания ханым да монда. Бик зур рәхмәт шушындый матур, акыллы егетне үстергән өчен. Поэтому давайте нормально поаплодируем, пожалуйста, ребята, маме. И, нәрсә әйтәсе килә? Бу быелгы ел бик яхшы елга туры килде. Ни дисәң дә, ТССРның 100 еллыгы белән синең менә юбилей кичәсе. бер елга туры килде. Инде алга таба да уңышлар сиңа, яңа иҗат җимешләре Алла бирса тусын, яңа үрләргә яңа исемнәр булсын димә. Давай, давай, тырышырга кирәк, халык өчен, республика өчен тырышырга кирәк, шулаймы? Алла бирса тырышабыз, бик зур рәхмәт Рәхмәт. Бүләк, бүләк дигән туган көн кичә булгач, нәрсә кирәк, сора. Бөтен нәрсә дә бар, Аллага шөкер, менә шушы бинаны бүләк иткән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Шушы сез булмасагыз, шушы бина булмас иде монда һәм концертыбыз шушында узмас иде. Молодец, молодец. Күрә беләсең яхшылыкны, әйтә беләсең матур иттереп. Менә килгән килгән булышыйк алайса сиңа да. Нәрсә кирәк, сора тамашачыңнан, пока алар монда. Оялып торма, барыбыз да сине яратабыз. Һәм инде сиңа бүләк, инде безнең Казан мэры, шәһәребез мэры Илсур Раисович үзе лично бүләк итәм диде. Шуңа күрә, әйдәгез, матур итеп каршы алыйк Илсур Раисовичны. Зур рәхмәт, безнең президентыбыз Рөстәм Миңнеханов. Ну, давайте аплодисменты встретим мэра нашего города Казани Ильсур Раисович Метшин. Хәерле кич, добрый вечер, уважаемые казанцы, гости нашей столицы. Хәерле кич, Динар. Хәерле кич, Илсур Раисович, бик шат сезне күрергә. Уже вот становится доброй традицией посещать твои юбилеи. И несмотря на такую ситуацию, что хочу сказать. Аллага шөкер, радуемся на этой сцене успехом. Инде алдагы көндә успехов, уңышлар сиңа. Мы тебя очень любим, город тебя любит. И я думаю, что всегда, всегда желаем тебе только новых высот и всегда, чтобы радовал нашу республику, наш город. Мы гордимся тобой, Динар. Огромное спасибо, буду дальше стараться. И есть, конечно же, подарок, Динар, от всех нас и от зрителей тоже. Я думаю, что подарки, пожалуйста, сюда можно? Подарки бүләкләр. Все. Видишь, смотрел туда, подарок. Это первый сюрприз, Динар. Да. Но это актуальный подарок по сей день. Это маски, чтоб ты берег себя, свою семью, әниеңне. Так много масок, спасибо. И, конечно же, кому не своих хватило близких. масок, можете повторить. Да. И этот подарок тоже в подарок. Очень актуальный подарок в наше время. Спасибо большое вам. Ушла все на одна. И есть еще один особенный подарок. Я думаю, что тебе этот подарок понравится тоже. Ты с ним очень сильно знаком. Каршы алабыз, специальный гость Айнур Сулейманов с песней там. Алкышлар белән каршы алабыз специальный гость Айнур Сулейманов для вас, друзья. Әти-әниләребезгә багышлап шушы җырыбызны барлык шушы залда утыручы, безне караучы тамашачыларга бүләк итәбез. Көнем булса, көн исемдә, сезне тоеп яшим. Әти-әни теләкләре, сез минем юлдашым. Минем күңелемдә, минем йөрәгемдә, әти-әниләрнең сафлыклары. Минем күңелемдә, минем йөрәгемдә, әти-әниләргә чын рәхмәтләрем. Ходаема өйрәттегез табынып яшәргә. Беркайчан да онытмагыз. Торабыз, тап төшереп йөзгә. Минем күңелемдә, минем йөрәгемдә әти-әниләрнең саф догалары. Минем күңелемдә, минем йөрәгемдә әти-әниләргә чын рәхмәтләрем. Хөрмәтле яраткан тамашачыбыз, әйдәгез әле шушы залда утырган әти-әниләребезгә, дәү әниләребезгә, дәү әтиләребезгә матур итеп алкышлап алыйк әле, алкышларыбызны, рәхмәтләребезне җиткерик әле аларга. Һәм инде көчле алкышлар, Рушания апа, Рушания ханым, сезгә шушы дөрестән дә акылда уңган булган егетне безнең дөньяга китергәнегез өчен бик зур рәхмәт. Аллам диеп дога укыйм әтиләр хакына. Аллам синнән бәхет сорыйм әниләр хакына. Минем күңелемдә, минем йөрәгемдә әти-әниләрнең саф догалары. Минем йөрәгемдә, минем күңелемдә әти-әниләргә чын рәхмәтләрем. Әти-әниләргә чын рәхмәтләрем. Бик зур рәхмәт әти-әниләребезгә. Һәм инде, хөрмәтле кунаклар, инде киләсе бүләк шәхсән Динар өчен Луиза Мингазова җитәкчелегендәге Нурлай ансамбле Казан мәдәният һәм сәнгать институты кызлары шәхсән аны котларга, шәхсән безнең залыбызны тагын да нурландырырга, ямьләндерергә килде. Каршы алабыз матур көчле алкышларыбыз белән. Зәке, зәке, биби, зәке, биби, сылу Кәримә. Зәке, зәке, биби, зәке, биби, сылу Кәримә. Гайшәне, Галимәне, Хәмидәне, Сәлимә. Гайшәне, Галимәне, Хәмидәне, Сәлимә. Зәке, зәке, биби, зәке, бик матур җыр яңгырады. Бу җырны Фуат Абубакиров иҗат иткән һәм махсус үзем аранжировка ясадым, инструменталь версия Зәңгәр кыңгыраулар. Минем әниемнең яраткан җыры. Һәм инде клипта төшкән героиняны хәзер шушы сәхнәгә чакырасым килә. Инде бераз үсте, Аллага шөкер, хәзер сәхнәгә чыгарыр да вакыт дип уйладык. Һәм инде беренче чыгышын нәкъ шушында ясый минем кызым Зәринә Бәдретдинова. Рәхим ит, кызым. Зәринә Бәдретдинова. Беренче чыгышы сәхнәгә. Хәерле булсын. Монда бик зур делегация килде, безнең кызыбызны котлады. Хәзер сәхнәгә төшереп булмас инде бу хәле бүләкләр биргәч. Күтәреп тә булмый. Аннан кечкенәсе дә бар әле, әле ул үсеп җитсә, алла бирсә, коры җырлар. Өметләнәбез. Әйе, менә шундый важный кеше депутат. Без аны депутат дип җөрибез. Булды, молодец ул. Башын кисәң дә була. Инде бәйрәм булгач, тагын бер кунагымны чакырасым килә шушы сәхнәгә. Бу җырчы кыз, мин бик хөрмәт итәм, без аның белән гел бергә эшлибез. Ул шундый туры, ул шундый ягымлы, ул шундый матур. Ул үзен тутарка дип йөри. Ни өчен тутарка? Татар да түгел, рус та түгел. Менә шуның уртадагысы тутарка була икән, мин белмидер идем. Менә ул бердәнбер тутарка бар инде безнең һәм аны чакырасым килә шушы сәхнәгә. Каршы алыгыз. Моя очень хорошая подруга, иҗатташ дустым Альбина Кармышева. Динар, дустым, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйм. С этим замечательным творческим вечером. Я тебя очень люблю. Мин әле дә сине яратам, ишетәсеңме, синең тутаркаң. Но этот букет не для тебя. Этот букет для твоей мамы. Я хочу выразить ей огромную благодарность за такого гениального сына, за такого талантливого баяниста, за моего друга, который никогда не отказывается и принимает на всех благотворительных концертах участие. За это тебе отдельный низкий поклон и твоей очаровательной маме Рушане апа. Сезнең өчен. На самом деле так волнительно, и мы с Динаром часто и списывались, как будто менә үземнең концерт кебек, дуслар. Волнуюсь, переживаю, списываюсь, Динар, ничек хәлләр, чтобы все замечательно прошло. И пригласила замечательный практически оркестр, духовую банду Just Brass сезнең өчен. Ну что, поехали? Җырлыйбызмы? Киттек! Кемдер югалта, Синеке булган ул сөю кайда? Йөзгән чакта тормыш елгасында Ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син карашы? Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син карашы? Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион, миллион сүзләр бәзми Аңлатырга минем мәхәббәтне. Ничек әйтим, ничек белгертим Сулышыма синең кирәкне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син кеше? Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син кеше? Ычкындырма, ычкындырма бәхетеңне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсезме мине, ишетәсең, ишетәсеңме? Ишетәсең, ишетәсеңме, ишетәсең, ишетәсеңме мине, ишетәсең, ишетәсеңме? Кто-то находит, кто-то теряет, но меня мою не отпускает. Ты не сдавайся, себя не потеряй, и счастье свое ты не отпускай, не отпускай, не отпускай, и счастье свое не отпускай. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтемне, Ычкындырма, ычкындырма бәхетемне. Җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтемне. Зур рәхмәт, Jazz Brass! Ой, вы знаете, когда Динар играл Вивальди, мы там как после Вивальди петь тутарку. После такого гениального произведения. На самом деле, Динар әйтте инде, мин үзем, беләсезме, дуслар, те, кто не знают, ишеткәнегез бар ул җырны? Тударак һәм сударак. Бу минем сүзләр. Как появилась песня и почему тутарка, может быть, тот, кто не знает. Дело в том, что я из смешанной семьи, мама у меня наполовину русская, наполовину украинка, папа у меня татарин. Шуңа карамастан, Аллага шөкер, татарча җырлыйм, татарча сөйләшәм. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. И хотелось бы, конечно, исполнить, ее просят, песню «Тутарка». Үзем, Аллага шөкер, чында, чыннан да әйтәм, мин татар дип горурланам. И безумно рада, что мы с Динаром дружим уже 6 лет. И я могу гордо сказать, что мое становление как певицы началось с его концерта 6 лет назад. Он меня пригласил, и после этого я уже не останавливалась. Тогда я пела народные песни, а сейчас я гордо уже могу исполнять свои песни. Шуның өчен Динарга зур зур рәхмәт. Рәхмәт, Тутарканы. Егетләр, уйныйбызмы? Киттек. Жили все мы в общежитии, собирались в фойе, стали спорить по татарин, кто мишарин, кто еврей. И тут я крикнула при всех: я тутарка, ни татарка, ни мишарка, ни еврейка, ни черкешка, ни мордовка, ни чувашка, я тутарка, я тутарка. Все смеются, все ревут, где же ошиблась, не пойму. Я всего лишь заменила букву А на букву У. Я тутарка, ни татарка, ни мишарка, ни еврейка, ни черкешка, ни мордовка, ни чувашка, я тутарка, я тутарка. Для меня нет разницы, русский или татарин, украинец или узбек, еврей или болгарин. В мире есть две нации, люди и не люди. Все народы хороши, но татары от души. Смотрят люди на меня и не могут все понять, на кого же я похожа, ни на отца, ни на мать. Я тутарка, ни татарка, ни мишарка, ни еврейка, ни черкешка, ни мордовка, ни чувашка, я тутарка, я тутарка. Сейчас будет мой любимый куплет «Тударак, сюдарак», киттек, дуслар. Есть любимые слова: Тударак, сюдарак, тударак, угарак, сюдарак, сударак. Это я вас уверяю. Татарка, буларак. Я татарка, тударак, сюдарак. Это я вас уверяю, как татарка буларак. Сөйләшәм мин, сөйләшәм, урысча, татарча, икесен бергә кушкач, була ул мишәрләрчә. Син, улым, өйлән, өйлән, милләткә карамыйча, урысы да бик әйбәт, главный татарча белсен. Я татарка, я татарка, тударак, сюдарак, это я вас уверяю. Зур рәхмәт. Jazz Brass. Динар Абдурахимов. Мои гости Альбина Карышева и группа Just Brass. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең консерваториядә укыган вакытта мин шундый шәхес белән бергә бер оркестрда уйнадым. Аның исеме Илназ Гарифуллин. Менә Салават Зәкиевичның бер җыры бар, Бер егет гармун сайлый дигән. Менә шунда бик җилтердәтеп баянда уйный бер егет. Ишеткәнегез бардыр инде. Имеш, шундый матур иттереп уйный. Менә шул егет Илназ Гарифуллин инде ул. Кызганычка каршы, ул хәзер бик чыгышлар ясамый сәхнәдә. Әмма ләкин ул бездә яши, Казанда иң талантлы баянчыларның берсе. Менә шуннан өйрәнеп, мин дә бик күп нәрсә өйрәндем Илназ Гарифуллиннан һәм аңа бик рәхмәтлемен. Һәм менә шушы әсәрен уйнап карыйм әле. Бер егет гармун сайлый, баянда гына. Минем белән бу сәхнәдә бүген янәшәдә Сәйдәшме бию ансамбле, бик зур рәхмәт егетләргә, кызларга. Бик шәп бииләр, шулай бит. Менә минем ерактан килгән килгән кунаклар бүген күп, менә Балтачтан да килделәр, авыллардан да килделәр. Әмма ләкин шушы залда утыра иң ерактан килгән кунакларыбыз безнең утыра. Саратовтан хәтле килеп җиттеләр, минем концерт була дигәч. Һәм Рафик абый, кайда сез? Күренегез әле, пожалуйста. Безнең асыл татарларыбыз Саратов өлкәсендә яшәүче, безнең безне хөрмәт итеп килүгә килгәннәр Саратовтан кадәр. Давайте поаплодируем, друзья. Это здорово. Сезгә дә сүзне бирәсе килә, Рафик абый. Махсус безнең концерт өчен генә килгән. Кадерле Безнең сөйгән, безне, безнең яраткан Динарабызның иҗатын кадерләүчеләр һәм аның талантын кадерләүчеләр! Әссәламү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү Саратов өлкәсеннән сезгә! Безне дә үзегезнең гаиләгезгә аласызмы? Без мишәрләр бит. Мишәр булып татарча сүләргә авыр икән. Тырышабыз. Кадерле Динар, бер ел элек синең концертыңны компьютерда гына күргәч, йөрәкләребез дерелдәп китте. Синең шундый виртуозлыгыңа карап, Синең иҗатыңның җимешләре колакларыбызга тәмле нәрсә булып керә, күзләребездә ямьле нәрсә булып тора. Син үзең дә шундый йолдыз, кайсы белән безгә гомеребез буе горурланырга мөмкин. Рәхмәт үзеңә. Иң әүвәл, иң әүвәл Оныкларына әбисе, баласына әнисе, булмаганны булдыручы, тулмаганны тулдыручы кем ул? Динарны тудыручы! Сезгә безнең Бик зур рәхмәт, Алина, чыннан да. Бик авыр вакытлар булды, бик зур авырлыклар кичереп, мине тәрбияләп үстерде. Баянчы итте, нинди авырлыклар булмаса да. Һәм менә шушында басып торуым, әнием булмаса, берничек тә булмас иде. Бик зур рәхмәт әниемә. Бик хөрмәтле. Без үзебез дә юбилей концерты диеп белмәдек. Шуңа күрә бүләкләрсез килгән идек. Менә бит без читтә яшәүчеләр, безгә шундый доступный түгел, татарча түгел, төгел белән түгелнең аермасы бар. Мишәр белән татар. Без мохтаҗларбыз шундый концертларда булырга. Без читтә ятим балалар шикелле, анасыз, атасыз калган шикеллеләр яшибез. Һәм дә безнең татар җырларын, шигырьләрен компьютердан, шушы видеолардан алабыз. Һәм дә Яндектан караганда, аларның иҗатларына безнең сорауларыбыз да бар. Нигә икән Салават абый калган ничә ел савынган чәй турында гына җырлый? Чәйме савына инде икән? Илсөя Бәдретдинова мишәр ул, әйеме? Безнең мишәр. Ачык, турыдан-туры әйтүче. Эчендә бер нәрсәсен дә калдырмый. Бөтен нәрсәнең адресын турук әйтеп бирә. Көнендә булмаганмы, көнендә күрмәгәнме, төшендә бәхетен күргән. Һәм дә аның адресын точно әйтеп бирә, алмагачның ботагының тишегенең эчендә, ди. Без инде мишәрләр шундыйлар. Калган нәрсә кәчтүмебезне дә салып бирәчәкбез. Бүләгебез булмаганга күрә, минем хәләл җефетем Галия биредә, без үзебез фатир ике суткага алдык. Шунда астыбызга җәергә дип, постелебезгә җәергә дип, постельный комплект китердек үзебез белән. Бүләгебез булмаганга күрә, үзебез мишәргә күрә, астыбызга Галиянең плащын җәйдек. Өстебезгә минем костюмымны. Ябындык та кундык шулай. Беләсезме? Никах сәгатебездән әле мондый татлы төн булганы юк иде. Ә инде шул бүләгебезне, Динар, сезгә, гаиләгезгә алыгыз, рәхим итегез. Һәм дә Саратов шәһәренең кайбер рәсем, рәсемләре бар шунда. Бу сувенирный тәлинкә. Аның эчендәлеге бик күп. Шул тәлинкәне сезнең каршыгызда бүләк итәм. Алладан сорап, киләчәктә Динар шушы Саратовта да концертлар биргәйде. Рөхсәт итсәгез, тагы бере бар. Беренчесе аңласын дип, урысча, на русском языке. Хочу прочитать стихотворение Эдуарда Асадова для милых женщин, для мамы Динара, для его супруги, для его дочери, для вас, для всех. Милые женщины, Эдуард Асадов. Эх, девчата, чтоб во всем удача, чтоб была нетленную краса, пусть меня волшебником назначат. Вот тогда наступят чудеса. Я начну с того, что на планете сразу ни обиды, ни тревог. Все цветы, какие есть на свете, я как бы сложу у ваших ног. И я вам всем, брюнетки и блондинки, раскрою на кофточке зарю, радугу разрежу на косынки, а небо на отрезы раздарю. Ну, а чтобы не было примеров ни тоски, ни одиноких слез, я по сотне лучших кавалеров каждый бы на выбор преподнес. Я волшебной утвердил бы властью царство весен, песен и стихов, чтоб смеялась каждая от счастья в день от 3 и до 8 часов. Эх, девчата, чтоб во всем удача, чтоб всегда звенели соловьи, пусть его волшебником назначат. Хлопочите, милые мои! Ике Динарны бердән кочаклады. Бик зур рәхмәт, менә шулай ераклардан килеп, безне тыңлап төшкәннәр өчен бик зур рәхмәт сезгә, Рәхмәт. Һәрбер әйбернең башы да була, азагы да була. Инде хәйран күп котлаулар да булды, уйнадык та, җырладык та, биедек тә. Әйдәгез инде соңгы җырны бергәләшеп җырлап карыйк әле. Паш, поставь, пожалуйста, нам эту красивую песню. Споем эту песню всем залом напоследок. Попробуем, да, друзья? Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Юбилейлар тагын да киләчәк юбилейлар да үткәрелсен, Алла бирсә. Шулай бергә очрашырга насыйп булсын. Һәм инде шундый җылы, матур очрашулар насыйп булсын. Сез канәгатьме бүгенге кичә белән? Мин дә бик канәгать. Ярый әле үткәрдек. Пандемия булса да менә килгәнсез бит. Рәхмәт сезгә. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам на вода по асфальту рекой. И неясно прохожим этот день не похожий, почему я веселый такой. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Давайте поаплодируем минем иҗатта дусларыма тагын бер тапкыр. Чыгыгызмы да? Гаҗәп чыгыгыз, Альбина, чыгыгыз. Улетит в волшебном голубом вертолете и бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравит и, наверное, оставит. виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Котлыбас! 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 Бик зур рәхмәт, дуслар. Очрашулар насыйп булсын. Самое главное, не болейте, берегите себя и носите маски. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.